Казан Экспо каршындагы әлемнәрнең төрлелегеннән күзләр комаша. Алар бүген Татарстанның дөнья вакыйгасы үзәгенә әверелүен тагын бер кат раслый. Экспода саммитның эшлекле программасы уза. Иртәдән үк бер-бер артлы дәүләт җитәкчеләренең машиналары килеп туктый. Бина эчендә президентларны журналистлар каршы ала. Һиндстаннан килгән Нарендра Моди сәламли. Кытайдан Си Цзиньпин узып барышлы сорауларына җавап бирә. Барысы да яхшы диде ул. Күрәсең, кәефе турында сорашалар. Кунакларны Россия президенты Владимир Путин күмәк фотога төшергә көтә. Бу саммитның күркәм гадәтенә үрелгән күренеш. 9 ил җитәкчесе төзелеп баскан. Уртада Владимир Путин, уң ягында Си Цзиньпин, сулда Нарендра Моди басып тора. Бу тарихи мизгелне йөзләгән фотоаппарат төшереп ала. Аннары җитәкчеләр аз составта очрашулар өчен әзерләнгән залга уза. Түгәрәк өстәл янында 9 дәүләт башлыгы урын ала. Барысы да БРИКС составындагы дәүләтләр. Бразилия президенты гына киңәшмәдә онлайн катнаша. Ул атна башында авырып Казанга килмичә калды. Быел безнең ил БРИКСта рәислек итә. Шуңа утырышны Россия президенты алып барды. Иң элек дәүләтләр арасында багланышларны ныгыту хакында фикер алышалар. Берсе оешма эчендә финанс хезмәттәшлекне көчәйтү, икенчесе БРИКСка БРИКС включает в себя единомышленников, суверенные страны, представляющие разные континенты, модели развития, религии, самобытные цивилизации и культуры. Все наши государства выступают за равенство, добрососедство и взаимное уважение. Бүген БРИКС белән хезмәттәшлек итәргә 30дан артык ил теләк белдерә. Алар белән киңәйтелгән составтагы утырышта фикер алыштылар. Мы продолжаем работу в расширенном составе. БРИКС илләре G7 берлегенә керүче дәүләтләрнең икътисадын инде узып киткән. Соңгы 10 елда дөнья икътисадында өстәмә үсешнең 40%-ын нәкъ менә БРИКС дәүләтләре тәэмин итә. 2023 елда аларга җитештерү күләменең 37% туры килгән. Киләсе елга БРИКС илләре икътисады 3,8%-ка артыр дип фаразлыйлар. Күрсәткечләрне яхшыртыр өчен Владимир Путин яңа инвестиция платформасын булдырырга тәкъдим итте. Технология, сәүдә һәм финанслар тармагында эшне Нашим странам необходимо активизировать сотрудничество в таких областях, как технология, образование, эффективное освоение ресурсов, торговля и логистика, финансы и страхование, а также кратно нарастить объемы капиталовложений. Аннары сүзне БРИКСка кергән ил җитәкчеләре алды. Һәрберсе саммитның яхшы оештырылуын билгеләп, әһәмиятле мәсьәләләрне хәл итү турында фикерләрен җиткерде. Мин сезне саммит ачылышы белән котлыйм. Аны һәм безнең эшебезне югары дәрәҗәдә оештырган Владимир Путинга һәм Россиягә рәхмәтемне җиткерәм. Уртак тырышлыгыбыз белән бу саммит безгә хезмәттәшлекнең төгәл юнәлешләрен билгеләргә ярдәм итәр дип ышанам. This the 16th BRICS summit in this beautiful city of Kazan. Казан гаҗәеп шәһәр, ул мәдәни мирасының бай булуы белән аерылып тора. Саммитның монда уздырылуы бик мөһим, чөнки хәзер без БРИКС тарихының яңа өлешенә аяк басабыз. Ул киңәйтелгән составта эшли. Аңа әле кушылган илләр дә гореф-гадәтләрнең төрлелеге белән мактана ала. 16वें BRICS समिट के शानदार आयोजन के लिए Мин бүген БРИКСка кушылган барлык дусларымны сәламлыйм. Хәзер БРИКС дөнья халкының 40%-ын һәм бөтен икътисадның 30%-ын алып тора. Соңгы 20 елда без күп үрләр яуладык. रुआसाए मोहतरम कश्मीरहाय उज़्व BRICS БРИКСның киңәюе һәм яңаша формалашуы дәүләтләргә бары тик көнбатыш илләренең теләк омтылышлары буенча гына яшәмәскә мөмкинлек бирә. БРИКС барлык тармакларда киңрәк хезмәттәшлек җәелдерү өчен юл ачты. Төрле ил вәкилләрен тыңлагач, Владимир Путин безнең фикерләр уртак дип әйтте һәм саммитның Казан декларациясын кабул итүгә күчтеләр. Анда утырышта яңгыраган теләк тәкъдимнәр, киләчәккә бурычлар билгеләнгән, документны хәзер Берләшкән Милләтләр оешмасына юлларга ниятлиләр. Хочу отметить, что мы планируем распространить ее в ООН как наш общий совместный документ. Рузель Шарипов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.